Алтын кыш дигән панно. Күргәзмәгә куелган иң зур панноларның берсе автор аны тасырның 100 еллыгына иҗат иткән була. Наиля Кумысникова күн мозаикасы белән инде 30 елдан артык эшли. Әниемә читек тегәм дип, шунарга горурланып, шул дәрттән мин башладым бу эшне. Күн белән эшләргә ярата, элекке аяк киемнәрен булдыру техникасын үзләштерә, төрле бизәкләр төшерергә өйрәнә. Панноларның күбесендә кош образын күрергә була. Композицияләр татар фольклоры, миф, риваятләргә нигезләнеп ясала. Наиля ханымның күн мозаикасы ул безнең бурынгы төркиләрнең безнең эраның беренче гасырларыннан килә торган сәнгатьне дәвам итү. Пазырык курганнарында табылган менә шушындый күннән эшләнгән эшләнмәләр, шушындый ук технология бу искиткеч менә безгә килеп җиткән. Башка төрки халыкларда ул юк. Безнең борынгыдан килгән халкыбызның иҗади куәтен күрсәтеп тора торган әсәрләр. Бүгін монда 50-дән артык эш куелган. Паннолар, читек, сумка, костюм, милли бизәкләр белән ясалган сервисларны да күрергә мөмкин. Тукай премиясен авторның нәкъ менә шушында куелган күн паннолары тәкъдим ителә. Наиля ханым бу сәнгатьне торгызуга зур өлеш керткән шәхес. Әмма ул юкка чыгарга мөмкин дип борчыла. Бер карасаң, училище да бар, әмма яшьләр бу һөнәр белән шөгыльләнсен өчен ихтыяҗ булу кирәк. Материалы кыйммәтле, эшләү озак вакыт таләп итә. Бик аз каласталар. Арча, дубъяз и бүтән юк. Яшьләр килә, алар вот шул кечкенә генә сумочкалар, косметичкалар эшләп. Бик аз эшлиләр. Ну, зур паннолар или зур мендәрләр. Поддержка кирәк. Бик көчле государственная поддержка. Наиля ханым күн мозаикасы белән эшләү техникасын улына да өйрәткән, ул үзенең дәвамчысы булыр дип уйлый. Күргәзмә 23 апрельгә кадәр эшләячәк. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.